Банка. Biz sizni şәп тапшыруда, банка тапшыруында сәлемлейбез. Гадәттәгечә ике алып баручы, берсе яшь, берсе карт, аңа шулай яхшырак. Һәм инде ул рифм белән дус түгел. Һәм инде әлбәттә менә дигән шәп кунаклар. Бүген бездә искиткеч музыкаль, искиткеч сәләтле кунаклар, гаилә әгъзалары һәм без Әдәгъзалар белән танышып, бүген бездә Марсель искиткеч матур күлмәктән. Марсель, сәлам сиңа, ничек Evet. Neyse güzel İdrisova, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек кәефләр, ничек хәлләрегез? Бик яхшы. Бик күңелле тапшыруга килдек, бик кәефләр яхшы. Кайдан беләсез күңел икән? Бәлки күңелле булмас. Сез башлап җибәрдегез, шундый миңа уже күңелле. Марсель сиңа ничек? Evet. Әйбәт, уңайлымы? Кысмыймы күлмәкләр? Димәк, без сезне шакырдык, юкка гына түгел. Карт белән яшь егет сезне чакырды. Шуңа күрә мин яшьләр янында бастым. Син оларак кеше ярый. Тәҗрибәле. Бигрәк уңайсыз ситуациядә калырга яратабыз инде без. Үзебезне кертергә шундый ситуациялар. Димәк, без сезгә, безнең кагыйдәләр шундыйрак. Һәм инде әлбәттә бездән сезгә сораулар, гаиләле тапшыру булгач, әлбәттә инде бер-берегезне ничек беләсез, әйбәтме, юкмы? Марсельгә бирәбез. Сезнең турында сорауларны инде Сезгә Марсель турында. Ярар. Башлыйбыз. Киттек, Аллага тапшырдык. Кемнән башлыйбыз? Кемнән башлыйбыз? Су, фа. Ни беренче каша. Әйе. Син башлыйсың. Җиңгән кеше башлый. Моның башында да нетергә сөйләшергә кирәк. Ярый. Гүзәл, сорау сезгә Марсель турында. Ни өчен Марсель дип куштыгыз? Юк, бу сорау түгел. Аннары бәлки җавап бирегез. Улыгызның иң яраткан мультфильмы. Иң яраткан мультфильмы. Иң яраткан мультфильмы Щенячий патруль иде. Иде? Хәзер? Элегрәк хәзер нәрсә Gravity Falls. Карыйсыңмы ни Gravity Falls? Әйе. Мин уйлаган бу безнең әле яшьлек дип. Ул бит инде абыйлары белән үсә, шуңа күрә уллар мультикларын ярата күбрәк. Уллар абыйлар нәрсә карый, ул да шуны карый, кая барсын. Акыллы кешегә охшаган түгел. Шундыйрак, менә эш бала булганда эшләр диләр икән. Улысы башлы, уртанчысы шук, өченчесе гениальный диләр. Менә бу дөрес. Бу гениальный. Әйе. Тегеләре Мин ашаган. Ул сабыр да тыныч. Бер дә мактанырга яратмый инде. Димәк, әйдәгез берсен сайлыйк. Gravity Falls булсын? Gravity Falls булсын. 4. Башкаларны әйдән түгел улым. Gravity Falls әйбәт дип. Тагын ниндиләре бар? Brawl Stars. Син беләсең? Син белсәң инде аларны. Белсәм? Һәм Мин беләм. Тагын нәрсә? Ник тукталар үзелә, ник өлкәннәр белә, яшьләр белми. Юк, мин ул Браузларны... Brawl Stars'ын. Мин аларны белмим, куям бергә тиш. Димәк, Gravity Falls калдырык. Gravity Falls калдырык, һәм дөрес җавап Пау Патруль, Щенячий патруль кызганыч һәм менә шулай әйтте безгә Щенячий патруль күбрәк. Син аларның геройларын исемнәрен беләсең, әйме? Ничек әлендә? Sky. Кем әле? Кемнәр әле? Райдер. Белә инде. Белә инде. Берсен белгәч барсын. Белә, хәзер ул башка дөньяда яши. Димәк, әлегә бик тур китереп булмады. Әзгенә, якын идегез инде Щенячий патруль белән монда инде. Марсель, сиңа сорау хәзер. Хәзер. Сиңа сорау. Әниеңнең әнисенең исеме ничек? Синең әбиеңнең була инде. Әбинеке. Кем исеме әле безнең? Abi. Исеме бармы аның? Исеме? Anıza. Әнүзә. Әнүзә. Дөрес әйтте, молодец. Әнүзә. Яратасыңмы син аны? Нәрсәләр пешерә? Кыстыбай. О, Манный. Не кыстыбыйлары. Шундай тәмле килеп чыга бит алар. Тукта, мин хәзер искә төшермәм. Булды җитте. Сиңа бер ба? Исәп 1-0. Шәп, афәрин. Молодец. Шәп, молодец. Марсельнең иң яраткан спорт төре. Иң яраткан спорт төре нәрсәдә җирисең? Конькида, шугалакта йөрибез без, чөнки безнең үзебезнең ишек алдында шугалак бар иде узган елда, быел да булырга маташа. Яни былтыргы суга киткән. Эреде. Шулай бит әле. Ул менә беренче адымнарын басты да сразу шупта китте. Ничектер менә шулай бик Гениаль. Сезнең кебек. Өченче балалар шулай. Димәк, дөрес җавап
Аның яраткан спорт түрі юк. Бәттәш. Менә. Ну, дөресен әйткәндә, безнең уртанчылар бик спортчан. Ул ярата любой нәрсәне. Монсы әзрәк тегән ирек, рәсем ясап, тынычлап, шулай курайда уйнап утырырга ярата. Ну, аннары акча китерә. Шинячы патруль карабы. Шинячы патруль карабы. Улым шугалакны нигә әйтмәдең? Коньки, без бит яратабыз конькида шуарга, без кыш сайын барабыз. Сез барган гына барам дисеңме? Ул инде үткәндә калды. Без хәзер аның белән вакланмыйбыз. Безне күбрәк культура мәгънәләргә әйберләр сәхнә кызыктыра. Сырау кемгә? Исәп, ну, берсендә бергәлеге, исәп 1-0, шулай ук. Сырау Марселга. Әйе. Димәк, әниең нәрсә пешерергә ярата? Кыстыбый. Әбиең дә кысты буй пешергән. Әйе, башка Юк, кара, бу ризыкта бәрәңге бар. Бәрәңге бар. Бәрәңге бар. Камыр да бар. Камыр да бар. Тагын бер әйбер бар. Бер түгел, ике. Ну, иң ни инде? Эспешмак. Зуррак әйбер, эшпешмактан. Зуррак, күбрәк. Һәм түгәррәк. Һәм формасы башка төрлерәк. Татар халык ризыгы теге. Түгәррәк. Тимә. Әйе. Ну, әби башламыйча тиме. Әйе. Әйе. Зур әле. Әйдә без сиңа бәлки. Духовкага тыгабыз улым. Пицца. Түгәрәк. Татар пиццасы. Бу бит чынлап татар пиццасы. Теге ике яктан пуш-пуш. Эш вариант бәлки. 3-4-5. Туганы, улым Эшпешмакның зурысы. туганы, абыйсы, Илешнең өлкән абыйсы. Әнисе зур әйбер, бизәкләп куябыз әле. Эшнең әнисе алайса. Розочкалар ясыйбыз үстенә. Әйе, анар эш авыртуның сәбәбе әле теге. Күп кенә. Туган көнгә, туган көнең белән дип язалар. Әйе, алай да язабыз. Подсказкалар бирәбез, әйме? Торт. Ха? Торт. Торт. Татар. Әйе. Торт, гөбәдие, бәлеш, Өлеш. Бәлеш. Бәлеш, әфәрин. Без җиңеп барабыз, син онытма, без бер команда. Сез бер команда. Исәп 2-0. 2-0. 2-0. Марсель җиңә. Марсель шәп бара. Ул бит гений. Кыш, менә Марсель турында сорау. Марсельнең кыш көне яратып уйнаган уены. Кыш көннәрендә нинди уен уйнарга ярата? Хоккей уйныйлар ишек алдында. Хоккей уйныйлар. Алар белән. Аннары ни ясыйлар, крепостьлар, ниләр ясыйлар? Оялар кардан. Менә кичә генә ясап кирделәр әле. Кар яуды бит. Яхшы. Менә Кар керәү. Формалайлар Уены бик ясыйлар. шәп. Гүзәл, мин сезне тыңлап торам да, сезнең җавапларыгызны бу сезнең малаймы? Дөрес түгелме әле? Дөрес җавап ул кар атышы уйнарга ярата теге. Ну, ансыз да шунда керә инде ул хоккей. Хоккей шайба урынына кар теге. Әле тагын яраткан шөгыль безнең зур этебез бар, 2 яшьлек. Найда исемле. Алар Ничек Надя? Наҗия. Наҗия исемле. Найда исемле. Найда. Шуңа ватрушкалар тагып шунда йөриләр. О, Найда от урынына. әйе. Камчы белән. Яра кара төшле булсын, яра. Димәк, кар атыш булды. Шунлап кар атышырга яратасыз. Кем җиңә? Кем тидерә? Кем иң төгәл? Камил инде, Камил. Камил барабыз. Җылап туктагач керәләр инде. Ну, инде ансыз булмый бит инде җегетләр. Җегетләр җыламыйлар тагын. Ник еламасыннар? Әйе. Хайырлап китәм бит. Синең сорау. Марсель, сиңа сорау. Ничә яшьтә кияүгә чыкты әниең? Әйтәм, аңа хәзер дә шул хәтле яшь. Мин ул вакытта югыйм дигән улым. Мин белмим дигән. Мен һәм димим. Әйе. Белмим ул бу сорауга, валлаһи дип. Лучше сразу вариантларны әйтегез. 18. Ха? 18. 18, 8, 8, 100, 25 һәм 30. 30. 8, 18, 25, 30. 30 һәм 100. 100? 100. 4. Сайла шушы саннар арасынан сайлап ал. Ничәдә дип уйлыйсың? 8 яшьтә кияүгә чыгып буламы? Юк. 25 яшьтә. Куйдык. Юк. Булмый. 100 яшьтә чыгып буламы кияүгә? 100 яшьтә. Юк. 30 яшьтә. Юк, ну, кайберләр берсендә дә чыкмый. 30 яшьтә дә чыга алмыйлар анда. Бу сорауны точно белмим. Әйе, әле бит әле санарга өйрәнергә кирәк бит аның өчен. Без әле 20 хәтлегенә саный беләбез. 20 хәтлегенә ул яшькә барып җитмәгән. Ну, монда инде ярар. Монда инде ярар. Аңлашыла, простительно.
Sizge biz инде тамашачыларына әзрәк неде калдырыйк хәзер. Ул дөрес эшләдә җавап бирмичә, чөнки хәзер безнең тамашачылар уйларлар да, карарлар да һәм минем әнигә ничә яшь икәннәрен белерләр дип уйлады да, шуңа күрә әнисен сатмаска булды. Ул бик гениаль эше. Марселнең яраткан җырчысы бармы шундай? Нурминский. Нурминский? Тагын бер тапкыр. Карап торам. Татарчамы, русчамы? Өченче малайга гомумән вакыт җитмәде бугай. Просто безнең бик иҗади, аның көндә нәрсә үзгәреп кенә тора. Ләкин бер нәрсә үзгәрми. Татарча җырчымы әйттеме? Русча әйттеме? Ну, бу юлы татарчасы инде. Татарча? Илназ Бахтин тыңласа. Ниһаят, Илназ Бах. Ура! Афарин. Кайсы җырын яратасың? Син җырлап йөри торган ни җыр әле? Кайсы җырын? Зәйбалы. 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 Ничегрәк әле? Бигрәк җырлап күрсәтиме? Бигрәк тәмле, бигрәк. Бигрәк тәмле, бигрәк балы тәмле. Ну, журна инде бигрәк тәмле, бигрәк балы тәмләреме. Дә файдалы, зәйбалы, зәйбалы. Я шундый җырлар тыңлыйм. Ярый, devam итәбез. Сорау Марселга. Марселга сорау синнән. Киләсе сорау әйе. Әнин кем булып эшли? Кем булып эшләмәме? Вариантлар кибетче, машинист, сакчы, җырчы. Герше. Дөрес булдымы сана? Шулаймы? Син куян ул сорауларны табасың? Мин? Әйе. Ә син? Миндә дә бар. Җырчы? Дөрес җавап. Афарин. Марселнең нинди уен коралында уйнарга өйрәнәс килә? Ну, өйрәнәс киләдер Курайда, ул анда өйрәнә башлады. Хәзер инде киләсе уен коралы тальян. Тальянда, баянда, гормонда, абысының эзләре буенча. аккордеонда. Тыяннары. Афарин дөрес җавап. 2 балл, ниһаят 2 балл. Марсель, сиңа тагын бер сорау. Әниеңнең иң яраткан ел фасылы? Кыш, көз, җәй, яз. Апрель-май. Апрель-май ел фасылын. Ну, инде. Кайсы ел фасылын яратабыз без ул? Яз. Яз җит. Дөресме бу? Ну, яз көне чөнки безнең туган көннәр бик күп. Яратамын язны. Иң матур ай, май айы, яз көне. Чәчәк, алмага чәчәк ата, дөнья шундый яшәрә. Ничектер үзең дә нитәсең? Илһамланасың. Җырлыйсы килә, курайны алып уйнап җибәрәсе килә. Иҗат итәсе килә. Курайны алып уйнап җибәрәсе килә. Әйдә, курай бит инде монда бар, ул бит инде уйнарга тиеш, шулай бит. Әйдә. Уйнап күрсәтәсең улым? Безнең тамашачыларга. Әйдә. Бибис. Ике сәгать үтте.
Nişik üretkenler. Onun knopkası var mısın bir жерде сөндіре тұрған? Hazır bite ezgine kaldı. Күгәршін, Бейгіз. гүлләр үскен күрәсін. Уйный, ә гүлләр үскен үзім жей. Саулаш күгәршін, гүлләр үскәне күрәсің. Tatar şecer bu. Aferin. Молодец, buldu oğlum bitti. Ciddi. Ansını yürüdüm durma. Звездный час. Йо, молодец. Şef buldu. Молодец. Шеп. Her tukta. Biz elimine sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr gına universitet 4-nji oyыбыз gına. Mine bu şinbek günleri biz laureat 1-nji derece olduk. Международный конкурста 1-nji adımlar bilen konkursta katnaştık. Марсель, сенің әтең ең талантты кішілердір мұғайын. Шулай тез ұтып алғаш, ойнағаш, ескерткіш. Юк, жеңушілер шулай ойнарға тиіштірінде. Шулай. Жеңілушілер, алар банкадан бір сынау шығарға тиіш болалар. Güzel. Амин. Рәхим етіңіз. Қолым сыям сыңамда. Бұлышыр біз. Әйде, жүріп тұр, қазір. Ненде сынау ләктім екен? Fil turunda 1 minut söylerge керек. Fil turunda? Fil. Fil turunda. Мен қиялана filde ezrek Әйе. yürüp olası келем. Fil turunda. Әйе, мен енді yoqын шағына болса да нәрселі, уақытны қорап алырмын. Başlarga mı? Әйе, мүмкін. Fil o bek zor hayvan. O Afrika'da yaşay. İcat ite. Dibetesi bilmek şeydi. Konsertта. Әйе, алар шындай шодра, тәнлі. Менің білуім şeyinde бір де тұтып қарағаным жоқ. Қиялым бар. Filde отырып берерге Алла берсе бұлардыр деп ойлайым. Алар үлен білен тоқлана. Зор бұрыннары бар. Аннан алар суйлар. Шуны білен ашылар, ішелер. Һәм меңа ең шағаны алар шушы соны тұтырып алып, үстеріне құялар. Шуны матур иттіріп. Шундай ниясылар. Фонтан. Менә шул шуй меңа айрыша. Анарсыңды біз аны яқынна көргеніміз бар циркта, Қазан циркында. Меңа қалса ол қар вақыт... Қар вақыт ол шунды нендер мұңсу, нендер шундай қойбан, меңа қызғана мегедір. Күздер кішкін. Әйе, шынки күздер кішкіне, қар вақыт шундай мұңсу, әкіріңіне стреліп бара, ол бек ауыр аңа шекілді, шундай міскінге шағай. Ауыр енді ома. Ішке стреліп көрей. Тәннері шодра. Қам енді да ол бек не екен, бек священное животное деп отыдары мәне бізде, мәселен, сарықлар нелер болса енді аларда. Бізде сарықлар болса. Изгі қойван. Аларда изгі қойван фил. Güzel, 1 minut болған енді. Болды ма? Таған енді изгі қойвандарды білесіз біздің яқларда. Изгі қойвандар. Біздің псиебіз бар енді. Изгі қойван. Ол бізді қаршы олы. Тігінер бұланы бірштен қойтасың, ол сұрпалана дайын. Рахат болып кетеді. Найды да изгі қойван. Йоғансы найды, мұнса олсу исімді псиебіз. Олсу? Әйе. Мен біздің ғойледе көңілді. Мен шылай музыка ойнап тұра, бірсі қорайдауни, бірсі баяндауни. Әдесі жырлы, әйе, олсу бар, найды бар. Уртаншысы енді спортмен шығылына дзюдо күнігілер ясы. Бұл мен бізде бек қызық. Мен шылай арағайы. Сен ешейсің? Марсельді шпагат отырып көрсетті Ярай, сізге. Отыр, шылай. Алайдауни біле ол, алайдауни. Әйде, нәрсе сен? Her zaman 7 minutum gibi. Әйде, рахатланы. Йо, мұны түшіріға керек беденді. Oğlum, әйде шул нені гына уня, новогоднені, джингл бэнс. Әйде. Или бас қызыма пипен уня. Әйде. Нәрсе бар еді, шуны еді. Әйде, кеттік. Бас қызым. Демек, достар, шул нотада біз сіздің білен сау болашабыз, шулай тұрып, кейін құлашланып, иркін көңіл білен ешәгіз емі, шулай тұрып, сау болғыз, барығызға да. Бас қызыма пипен лучше уня, олым. Мансым үйреніп мен Ну, сим вообще... Конкурс талантов, минута славы. Да, бұл Ван Дам 2 в одном бұл. Яңа ел білен, достар.
Молодец.